Хайырлы күн барыгызга да. Без композитор Ризван Хакимовның иҗат кичәсенә багышланган матбугат конференциясен башлыйбыз. Һәм безнең кунакларыбыз белән мин таныштырып китәм. Ризван Галимьянович Хакимов, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, җырчы һәм композитор. Салават Закиевич Фатхетдинов, Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты. Миләүшә Рафисовна Сибгатуллина, Туган тел телеканалының Казан филиалы директоры. Илдар Рафикович Галинуров, Башкортстаннан җырчы, һәм безнең тагын бер кунагыбыз әле килеп җитмәгән, Ришат Айратуллы Төхфәтуллин, Башкортстаннан атказанган артисты. Беренче сорауны безнең монда җыелуыбызның төп сәбәпчесе Ризван Галимьянович сезгә бирик инде. Сезнең җырларыгызны менә башкармаган популяр җырчылар инде юк дип әйтерлек. Менә сез шушы иҗатыгызның шушы югарылыгыннан нинди бәя бирер идегез үз иҗатыгызга? Менә бу композитор өчен зур куаныч, шатлыктыр инде шундый популяр булу. Шулай да менә нинди сез бәя бирер идегез? Нинди багаж белән сез киләм дип уйлыйсыз иҗат кичәсенә? Шундай. Хайырлы күн барыгызга да. Исәнмесез. Миңа килгәндә инде иҗатыма килгәндә, Аллага шөкер, халык кабул итә торган җырлар гына иҗат ителде гомерем буена. Халык кабул итте. Үз халкыма рәхмәтлемен мин. Нинди генә җырчы җырымны җырласа да, шундый җырчылар гына җырлады. Халыкка җибәрә торган, халык күңеленә якын итеп китерә торган җырчыларым гына башкарды җырымны. Һәм дә инде әйтәсем килә, җырларымны халык кабул итте дигән сүзне әйтәсем килә. Мин моның белән бик бәхетлемен, шатмын. Иҗатым бүгенге көндә дә дәвам итә, Аллага шөкер. Җырларыбыз язылып тора. Ходай бирсә инде, киләчәктә дә дәвам итәрмен иҗатымны дип ышанычта ханларасым килә. Рәхмәт, без журналистларыбыз әле сорау бирерләр. Салават Закиевич, сездән сорыйсы килгән иде. Менә сез нәрсә белән аңлатыр идегез Ризван Галимьяновичның җырларының дистә еллар буена популяр калуын? Менә бер көнлек җыр дигән төшенчә бар бит инде, аның җырлары бик күп еллар буена популяр. Монда инде факторлар бик күп. Беренчедән, безнең халыкка, безнең җырыбызда татар халкы үзе дә бик гади. Бөтен эш гадилектә дип уйлыйм. Кайсы берсе бит аптыраганнан җыр яза, теге ноталар үзгәртеп карый, пентатоникдан китеп карый. Ризван аның бик гади җырлары. Шуңа күрә бәлки аның үзе дә белмидер. Теге ничек гади язарга икәнен. Менә Ходай Тәгалә шуй биргәндер инде шундый стиль, шундый моң, гадилек. Миңа калса шул гадилектә бөтен эш. Кайсы җырын атап әйтер идегез? Менә күңелегезгә иң якыны кайсысы? Мин үзем җырлаган җырны көтмә син, көтмә кәләмә. Мин ана берничә 20 ел микән инде, 25 микән. Мин аны күп җырлыйм инде. Хәтерләмим, 20 елдан 30 елга якындыр инде. Шуңа күрә бер җырны яратсаң, аны гел җырлап торырга кирәк. Программа үзгәртмичә булмый. Шуңа күрә бик шәп җырлар җырламыйча кала. Ул мине гадәт 1 елдан соң миннән җырны алмаштырам. 1 сезоннан соң 9 ай минем бер җырның яшәве. Бала туган сымак 9 айдан соң тагы яңа җыр туа. Шулай куелган 1 августтан башлана. Майда бетә. Күрә күп җырлар әрәм кала җырлалмыйча. Вакыт җитми, җырлап бетерергә гастроль җитми, шул гына. Ризванга зур рәхмәт. Беренчедән үзе ул тыйнак кеше, әдәпле кеше. Ул сөйләшә белә, ул тыңлый белә, ул тыңлата белә. Ул бәхәс итә торган кеше түгел. Без инде әзрәк кенә теге усалрак кешеләр әлегә шул турыда сөйләшеп алдык. Менә Ризван
Bugün beni çağırdı. Vakıtım kalmaydı. Üzüme de gitmeye vakıtım. Rüstem bilen şöyle bir spor, sanat, medeniyet, bugün indi birinci tapkır olsa da itten turup şuna gidip oturdum hala Rızvan deyip. Çünkü şunu kişi, rahmet ağa. Рахмат, Илдар, сізге де сөз берек. Бик көп жыршылар мына бит инде Ризван Хакимовтың жырлары белән танылды. Сіз нинди жырларын башкарасыз? Һәм ничек таныштыгыз Ризван Галимьянович белән? Беренчедән, исемнәрмез барчагызга да менә бүген көнне монда килеп отыру үзе бер шатлык диясем килә. Танышу мәсьәләсен дигәндә, без Ризван Хакимов белән бик бер алдашасым килә, бер 7 ел танышыбыздыр. Бүген көнне Башкортстанда бик күп җырчылар эшләп йөрдек, эшләп йөрибез. Шуннан үзем бүген көнне Ризван абый белән күрешеп, өйгә чакырып, апаемдый дөресен әйткәндә, теге юлыңны тапмайсың дип, әзрәк әрләп ташлады инде. Шуңа бүген көнне менә концертларын как ведущий булып эшләп йөрибез инде. Әле үзем мин теге театрал кешемен. Шуңа җырларны алып, әле менә бүген көнне яңа иҗади кичәсенә дип яңа җырларны эшләп ятабыз, Аллага шөкер. Шуңа говорится, инде рәхмәтлебез. Теге үрнәк икенче әди шикелле бик хөрмәт зур сәхнәләргә алып чыга. Җырлар дигәндә, менә концертларда Лейдел Дулый дигән җырларны җырлап йөрибез инде. Булай халык җырларын җырлап йөрибез. Рахмат, һәм бу иҗат кичәсен оештыручыларга сүз бирик инде. Миләүшә сөйләп китсәгез дә кайчан була, кемнәр оештыра һәм кемнәр чакырылачак, бәлки программа хакында әйтеп китерсез. Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар. Иң беренче Ризван абыйны хөрмәт итеп, менә шушы матбугат конференциясына җыелганыгыз өчен зур рәхмәт. Һәм шушы мөмкинлекне тудырган Татар информ агентлыгына Рәмис сезгә зур рәхмәт. Моны оештыручы Туган телеканалы Озат Гали Нуровичаның генераль директоры Вахитов, ул миңа шылтыратып Ризван Галимьяновичның иҗат кичәсе юбилейына багышланган зур чара үткәрергә кирәк диюгә, менә без Ризван абый белән элемтәгә кирдек тә. Әле көнен билгеләргә өлгергәнче үк Ризван абый мин Казанга киләм диде. Менә инде килеп тә утырды, шундый мобильный кеше. Искитмәле шәхес. Мин Ризван абыйның кулын кысып күрешкәндә бүген менә мин дә шушы композитор белән очраштым һәм шундый бөек кешегә кагылдым дип шаккатып тордым. Чөнки бер генә җыр менә елама ярсыма гына язган гына булса да, инде ул тарихта калырлык шәхес. Һәр бер җыры шедевр. Һәр бер җырын татар, башкорт эстрадасында үзе дә белми ул. Ризван абый кемнәр аның башкарып бетерә җырын. Ул аннан килеп сорамыйча да җырлаучылар күп. Яше, өлкәне, урта буыны бөтенесе җырлана торган җырлар. Менә Салават Закич гадилектә диде бит инде бер сәбәбен. Мин уйлыйм, аның популяр булуы бу җырларның бәлки шул кадәр оста итеп шигырьләрне, җыр текстларын сайлый белүдәдер дә. Һәр берсе йөрәккә барып ирешә. Һәр бер сүзе күңелне менә шулай ойкап-ойкап, иң төбенә барып ирешеп, йөрәкне селкетә торган җырлар. Бу иҗат кичәсе Рәмис мөмкин булса Рамил куймас микән, кыска гына без бәлки менә ролик эшләгән идек. Филармония концертлар залында узачак 5 ноябрь көнне. Монда кемнәр катнашканын әйтеп бетерү мөмкин түгел, чөнки җырлаган җырчылар хөрмәт итеп барсы да киләчәк. Менә без генә игътибарны экраннарга юнәлтсәк, кыска гына карап алабыз, аннан соң артистлар составы белән таныштырам. Композитор, популяр җырлар авторы, Россия Федерациясе һәм Башкортстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Ризван Хаким. 5 ноябрь Казан филармониясе. Оста татар Ризван Хакимның иҗат кичәсенә рәхим итегез, дуслар. Ни өчен оста татар дип гаҗәпләнерсез? Оста татар инде ул башта телевизион проект буларак кына барлыкка килгән иде. Телевидение мәктәбе дип татар әдәби телендә камера каршында курыкмыйча сөйләргә өйрәнү мәктәбе буларак хәзер әнә үсеп җитте. Шулай инде без тапшыру итеп эшлибез һәм продюсерлык үзәге буларак концертлар, клиплар һәм иҗат кичәләрендә эшлибез әлеге проектта.
Ризван абыйның юбилей кичәсендә, иҗат кичәсендә катнашучылар менә әле тулы исемлек түгел бу, кайберләре белән таныштырып китим. Ойдар Галимов әлбәттә була инде, чөнки ул бит инде сез нинди җырын беләсез, берәр җырын беләсезме? Минем күңелемдә шул моңнар кайтсын авылга Ойдар Галимов башкаруында. Салават Закишныкы әлбәттә инде шул көтмәсин, көтмә үпкәләмә. Булдырылса әле Салават Закиш та килер дип уйлыйм мин. Чаллы белән Казан арасы ерак түгел, бәлки кайтып килү мөмкинлеге булыр бит. Булдыра алмас шул. Булдыра алмас микән? Бик кат итеп кыстасак килерсез әле Салават Закиш. Инде 30 ел буена традиция бит ул. Береннән шул монда шатлы шалда уларны рекламада кеткәнебез юк. Бу инде августта ничек шалда шулай 1 ноябрьдән бик узак ялдан соң менә сентябрь, октябрьдә ялдан соң шунда башланып китә. Аны мөмкин түгел инде туктатырга. Ләкин без сездән Салават Закиш ниндидер котлау әзерләрбез әле экранда. Без аны әйтми торыйк әле Ризван абыйга, әйтеп нәрсәдер әзерләрбез матур иттереп. Әйе. Аннан соң инде Ришат Төхфәтуллин менә ул килергә тиеш иде соңга кала, чөнки концерттан кайта. Илдар Галинуров менә күреп торасыз, сезнең каршыгызда утыра. Нәфкать Нигъматуллин, Радик Юлъяхшин, яшьләрдән Руслан Илмир Кираметдиновлар. Яшьләр бик күп. Яшьләрнең бөтенесе бәлки сезгә кайберләре таныш та түгелдер. Менә шунда юбилей кичәсенә килгәч танышабыз инде. Марат Кабиров белән инде Ризван абыйның иҗат дуслыгы ул менә соңгы елларда сез бөтен җырларны ишетеп торасыз Марат Кабиров сүзләре белән. Илгиз Закиров композиторлардан, Илһам Хисматуллин һәм әлбәттә аның бик күп иҗатташ дуслары булачак. Бу кичә кайсы ягы белән аерылып торыр дип уйлыйсыз? Менә мин үзем монда Татарстан һәм Башкортстанның бер сәнгать бәйрәме буларак күзаллыйм аны. Шул ягы белән башкалардан аерылып торыр. Һәм әлбәттә инде кызыклы бик күп сюрпризлар булачак, журналистлар өчен бүләкләр булачак. Килегез барыгыз да чакырабыз. 5 ноябрь Казан филармониясе. Менә шулар. Сорауларга күчик. Рәхим итегез. Хәерле иртәләр, исәнсез. Татар информ мәгълүмат агентлыгыннан Алина Айдарова, Ризван абый, минем сезгә менә соравым бар. Бер интервьюгызда сез бүгенге замананы моңсыз замана дип әйткән идегез, әйме? Ягъни җырларның мәгънәсе юк дидегез, эстрада алга таба бармый дидегез. Эстраданы алга таба бара торган итәр өчен нәрсә эшләргә кирәк һәм кайчан ул алга таба бара иде? Булдымы ул менә? Ничәнче елларда эстрада алга таба бара иде, татар эстрадасы? Минем бу сорауга күп инде әйтәсе сүзләребез күп. Салават Закиш та утырда безнең фикеребез бер. Чынлап та менә татар эстрадасында сахнаны бозып бетерделәр дисәм дә дөрес әйтер идем мин. Сахна бозылды, мөселман сахнасы бозылды. Шуннан эстрада бер вакытта да сүнә торган нәрсә түгел. Җырласыннар, яшьләребез җырласыннар, шул яшьләр кулына калачак бөтен дөньябыз, тормышыбыз, моңыбыз, моңнарыбызны югалтмасыннар дигән сүзне әйтәсем килә минем. Яшьләргә килгән күп безнең яшьләребез, талантлы яшьләребез, Аллага шөкер. Мин аның белән шатланам гына. Ләкин күпләре аның дөресен әйткәндә кем эшсез хәзер шул сахнада дип әйтер идем. Битә җырлый. Әйе. Шулай дисәсез килә. Ул татар сахнасын шулай бозмасыннар дигән сүзне әйтәсем килә минем. Шунда җырларга килгәндә хәзер күпләр бит инде үзләре сүзләрен язалар, үзләре музыкасын язалар. Үзе җырлый, үзе кул чаба. Үзе тыңлый. Үзе тыңлый, үзе кул чаба, Закиш. Шундый замана. Теге моңсызлык замана дип әйтмәс идем мин. Ул безнең халык гомер буе моңлы халык булган. Авыр чакларында да җырлаган ул, җиңел чакларында да җырлаган моңнарыбыз калачак. Безнең халык надан түгел. Иләктән иләп һәрберсен каршы алырлар дигән ышанычта калам мин. Моңнарыбыз дәвам итсен, җырларыбыз дәвам итсен, телебез югалмасын, халкыбыз югалмасын.
шундыйрак бер соравым бар тагын. Сез җырларыгызны бүләк итәсезме? Хәзер инде без бит инде шоу бизнес дибез, сатасызмы, күпмегә сатасыз, кыйммәтме, ничегрәк? Яисә сатмыйсызмы сез аларны? Жырларға келгенде енді сұрап та тұрышылар жоқ. Тұталар да жарымны жырлайлар. Татарстанға кешімін елі 5 жылға бір келіп кетерге мағу Қазанға бекеш келіп болмай. Өзі біздің іштәріміз, біз Уфада енді яштарын өстіру білән, шынды іш білән башлап еберген ішімні давам етем. Яштарыбызны, талантlı яштарыбыз мына көтерушілер бик аз ул. Мында Казанда Салазак яшьтә оқып чыгалар бит. Талантлы яшьтәр оқып чыга. Мен бик шатмын моның өчен. Һәм Уфада инде үзебездә Башкортстанда шулай талантлы яшьләребез күп, аларга ярдәм итәргә кирәк. Аларны сәхнәгә чыгарга кирәк. Безнең моңнарыбызны дәвам итүче яшьләребез бик күп. Җырларны дөньясы шул бит. Сатып алучылар да бар, сорап җырлаучылар да бар. Гелтәге бизнес белән әйтмибез. Шул Җыр урлау күренеше димәк бар, әйме бу? бар. Йөрисем юкмы? Юк. Салим. Алар Уфага килеп, үземә килеп, кемнең тавышынан инде җыр туры килә, шулай сайлап алып китәләр. Менә Миләш апа әйтеп китте. Бер генә мин безгә тагын бер кунагыбыз килде. Ришат Төхватуллин. Ришат, siz de әйтеп китсәгез иде инде менә сезнең иҗатыгызда нинди урын алып торды Ризван Хәкимов һәм үзегезнең менә сезгә танылу алып килгән сезнең популяр җырларыгызның берсе булган җыр хакында да әйтеп китсәгез иде. Зур рәхмәт. Чыннан да мин монда юкка килмәгән бик хөрмәтле Ризван абыйның җырларын беләк чактан ук инде тыңлап үстек әлбәттә. Һәм инде миңа шундый бәхет тиде аның җырларын җырларга, үземнең репертуарымда аның җырлары минем төп урыннарына ялап тора. Әйтик, минем тормышта никадәрдер менә бу бәләки генә сынауларны үткәндә Ризван абыйның җырлары миңа ярдәм итте. Бу агым су дигән җыр турында сүз бара. Беренче тапкыр Ризван абый белән очраштыкта апаем минем җырларны җырласаң җырчы буласың дигән сүзләр шул вакытта ниндидер, беренче вакытта әлбәттә шикләр дә уяткан иде һәм инде никадәр еллар гастрольләрдән соң Ризван абыйга үзем килдем һәм шул вакытта Ризван абый менә бу җырны тыңлап карар иде. Агым су дигән җыр никадәр авыр булса да агым су юлын таба дигән сүзләр мине күңелемдә ниндидер җылы өмет уятты. Һәм инде Ризван абый форсаттан файдаланып ул җыр өчен тамашачылар исеменнән чөнки бөтен тамашачылар интернетта хәзер язалар, менә шу җыр миңа гына түгел, аларга да ярдәм итә. Рәхмәт аның авторларына Марат абый Кабировка, сиңа. Һәм инде әйтәсем килә, әле безнең Ризван абый белән иҗатыбыз үсә бара, тагын да яңа җырларын быелны тупладык. Әйтәсем килә, чыннан да композиторлар бик күп булса да, талантлары әз. Әйтәсем килә, Ризван абый бик күп популяр безнең татар халкына легенда, тик татар йөзенә кергән җырлары байтак кына. Моңнар кайтсын авылга дигән җырны гына алсак та, һәрбер татар миңа калса бу җырны белә һәм яратып тыңлый. Рәхмәт иҗатың өчен Ризван абый. Мин шатмын минем репертуарда синең җырларың булганың. Ришат, мөмкин булса бәлки җырлап та китәрсез куплетын. Иртән җырларга яратмыйм, но сорагач башка мөмкин түгел. Күңелең китек булса да тирән яра, керфегең түбән кадама, агым суларга кара, өметләрең өзелгәндә, аккан суларга кара,
ne kadar ağır bulsa da ağım suyun taba. Ne kadar ağır bulsa da ağım suyun taba. Рахмат. Һәм без сөйләшүебезне алга таба дәвам итик. Салават Закирович, эстрада турындагы сүзләргә сезнең дә нәрсәдер җавап бирәсегез килде буга, юкмы? Мәңгелек сорау. Bu мәңгелек тема. Моның агымсу дигәннән эстрада битне шул агымсу. Менә бу яшь кына кызыкка сорау бирде. Һәм акча темасы белән тәмамлады. Монда эш акчада түгел. Bu теманы гомумән акча темасын кичексесен тикшерү дөрес әйбер түгел. O дини 19 мөмкин булса. Эш бик җитди бу эстрада тирәсендә. Беренчедән әйтәм бит агымсу дип, бу аны бер булмый. Менә кашын бетәчәк дип сорады бу кызы. Кашын үзгәрәчәк дип сорады. Моны үзгәртер өчен 1 сәгатьтә түгел, 1 елда түгел, 10 елда түгел. Белмим, күпме вакыт кирәктер. Бу инде агымсу. Агадага бер булгана, бер тына, шуңа күрә берсе киләчәк, бер стиль китәчәк. Моңны инде әлбәттә шиткә инде икенчедән менә рельстан баргач тупикка кирип китә бит вагон. Тупикка кертеп җибәрдеген бәлки урап та чыгарыбыз җиктер. Сәхнәгә теге не бит инде хәзер свободный подход кем тели шул җырлый. Кем сәхнәгә менә килә шул менә шуңа күрә ниндидер бер Советлар Союзының бөтенләй берне сызып атырга ярамый, кирәкмәс иде. Элек худсовет. Прекрасный әйбер бар худсовет. Аны профессионал тикшереп чыгалар, ярым син чыгара сәхнәгә чыкмаска. Элек филармония дигән төшенчәнең шунда әйтеп тәмир шәрзаның кулына кагылдым. Дишонсыма син кайда эшлисең филармониядә кем булып техничка? Бу шунда әйтәләр. Бу техничка шушындай шәхесләр белән күршә, илханнар белән, фәпалар белән нинди бәхетле кеше филармония эшли дип әйтә торган dik. Шуңа күрә һәр кешенең үз урыны. Әйе, менә бу бер генә елда бетәчәк түгел, ләкин бу теманы бер вакытта тутатырга ярамый. Ул мәңгелек бәхәс булырга тиеш. Бәхәстә генә дөрестлек туа. Кемнең ничек җырлау, кемнең ничек нинди стильдә башкару ансы икенче мәсьәлә. Залга халыкны куып кертеп булмый, куып чыгарып та булмый. Уны сәтли шуны карый беренчедән. Менә без Татарстан артистлары Уфада мәш киләбез шунда Уфада. Кайтканда юк. Менә минем традиция бер вакытта җырлыйм. Башкортстаннан безгә күчеп килгәннәр яши. Озонда. Күпмесе шунда бер тапка килгәннәр юк. Айдар инде ул теге акыллы кеше, ул депутат акылсыз булмый инде. Ул башта сразу Татарстанга башлады. Менә без шунда ятабыз, Татарстан Каныбыз да юк. Анда Башкортстанда яшәүче артистларның күбесенең афиясын күргәндә килеп казаннар. Тегеннән килүче юк. Ни өчен куркуым ул диге Татарстанга барырга ярамый дигән сүз микән инде белмим, аңламыйм. Андагы талант бер көтү. Менә миндә укыган җырчыларны миңа әйтәләр, нишләп менә миндә берничә кеше укый икән, ил Башкортстаннан күбесе. Шулай инде Салават башкортларны җәйнде ул диләр. Ну әйтсен дә миңа соң бу не принципиально. Нишләтсәң дә шуннан килә талантлар. Нишләтсәң дә талантлар шуннан килә. Татар балалары. Мин теге син Казанныкы, син Уфаныкы дип әйтмим. Мин үземне иң дөрес жюри дип исәплим. Чөнки мине алда булмый, мине куркытып булмый, мине сатып алып булмый. Шуңа күрә мин шулай туры килә. Конкурсларда да, менә украинцларда шуннан килә Башкортстаннан ни өчендер? Менә үземдә аңламыйм. Шуңа күрә дигәннән менә шушы бәлки шушы каналда чыкканнан соң мөнәсәбәт үзгәрер. Дигәннән агылсын безгә талантлар. Кемдер монда калачак, кемдер тегендә менә шушы нейне Татарстан Башкортстан иҗат күперен ул күбрәк безнең сүздә генә
Tüp мәгънәсе мин аңламыйм ни өчен шулай икәнен. Бездә бит инде тегендә барсак без татар, монда килсәк без башкорт. Ул тема тоже мәңгелек тема, бетмәячәк. Шуңа күрә сәнгать ул универсаль булырга тиеш. Аның сәнгатьтән политика ясарга ярамый. Салатсы кичмә килделәр бит бер төркем Башкортстан артистлары килеп октябрьдә Туган тел каналы исеменнән концерт куеп киттеләр. Без аны традициягә кертеп зала Менә бирсәк. шуны тагын бер ел көтәчәкбез, бер ел буена. Юк, менә бит 5 ноябрьдә Ризван абый Хакимовның иҗат кичәсе, 23 декабрьдә тагын Башкортстан артистларын чакырып концерт куябыз филармониядә. Бер ел булмый инде хәзер. Берничә айга бер тапкыр эшләп торабыз. Быел менә 19 ел бетеп килә, әле беренче, икенче дип өченчесендә әйтеп тора алмадым. Дүртенчесе потому что юк. Булачак. Безнең тегендә Татарстанда, Башкортстанда 10, 20, 30, 40, 50 артист чыгыш ясый елда. Башкортстаннан чыкканнары юк. Эш турында, Башкортстаннан чыкканнар. Безнең халыкка әйтәсем килә. Тикшереп торга түгел менә. Башкортстаннан бит үзегез әйттегез, бик күп талантлар Башкортстаннан килә. Сүздә юк. Монда иҗади дуслык барга тиеш. Иҗади дуслык ул 3 көнә концертларга түгел, 2 ил дип әйтегез. 2 ил, берсе Башкортстан, берсе Татарстан, вакытында чәчеп, вакытында ура торган 2 тырыш халык. Россиянең уртасындагы иң уңган, иң иктираш 2 халык. Телләребез бер, моңнарыбыз бер. Безгә шушыны кушылып яшәр өчен сәнгать кенә кирәк. Сәнгатьне бернинди сәясәт белән дә бутарга ярамый. Аңгыра менә башлап карыйк, шушы каналларда бәлки. Салават абай, сәнгать дигәннән татар сәнгатендә бит берничә Татарстанда клан дип әйтәбез, ул клан түгел, берничә группа көрәшә бит инде. Бер төркем әйтә, сәнгатьтә ди үзешчәннәр басты ди. Һәм алар әйтәләр, үзешчәннәр Салават Фатхетдиновтан башланды дигән фикерләрдә әйтүчеләр бар. Алар аны каян билгели торганнар, кем ул үзешчән, кем ул профессионал дип. Без аларга әйтәбез, профессионалларның лидерлары бармы соң? Менә бит Салават абый мәсәлән лидер. Менә бу фикер, бу яктан фикерегез инде. Ничек ул бәйләнергә тиеш? Сәнгатьтә профессионалмы бу, үзешчәнме бу дигән әйбер. Кем аны бәйләргә тиеш? Мин моны булай дип әйтәрдем, үзешчән белән профессионал дип әйткән кеше, димәк ул үзешчәндә түгел, ул профессионал түгел дип күрәсең. Бу сорауны биргән кеше эстрада, мин бай әйтәм, есть бар эстрада, бар классика. Ул күрәсең классиканы исәпли профессионал дип, эстрадада халыкка җырлаган кешене ишеткәнем бар, менә шундый ни булды, Барс медиада шундый бер сүз. Бер сүз түгел, күптән чыккан сүз. Кем моңлый дип җырлый? Колхоз. Син безгә кирәкме? Син колхоз. Мин бу сүзне уялмыйм да әйтергә, чөнки аларга шулай дип үтергәннәр. Алды бит инде берничә җырчы шулай. Менә шулай дигән колхоз бик шәп нәрсә. Чөнки концертка колхоз аның башкасы чакыру белән генә килә. Эстрада белән иде, әгәр дә әйтәсез килсә, самодеятельность дип. Эстрада профессионал була алмый бу чиракта. Чөнки мин бай дип аңлатасым килә. Менә эстрада инде ул булын чәчәге. Аның бар ромашкасы да, аның бар кышытканында шулай бит инде. Биләшле үсеп утыра. Ул шул инде ул. Классик ул бер стиль, анда китеп булмый. Анда бар хатын кыз тавышы, анда бар ирләр тавышы. Һәм бер стиль. Менә үзе көн сайын бер аңга шапка турып карагыз әле. Барыбер шу басуга чыгасы киләчәк, шу тегесендә ашасы килә. Мыстына шуңа күрә эстрада яшәп булмый. Аны белмим инде. Колхоз дип әйтәләрме, теге ничек диләр инде. Эт өреп тора, бүре йөреп тора ди. Әйтсеннәр инде, менә күп кешенең шуны әйткәч, күңеле була, әйттемәлә дип. Ул бит шу миңа килеп әйтә алмый сүзне. Менә акыллы кеше китсен, менә китсен дә әйтсен, менә шулай Салават абый шуның белән канәгать түгел, белән канәгать түгел. Менә никсе шулай әйтәсез дип килеп әйтсә бит мин авызына сукмыйм. Алар бит әйтә алмыйлар. Менә хәзер Instagram чыкты инде, интернет куркаклар өчен, ялкаулар өчен yazıp yemezsin sağlasın hayvan diye yazıp İvan Ivaniç deyin. Ona izlekli İvan Ivaniç'ı. Kil de söyleş matur ettirip şu an kadar kirek uçraşırlar. Bahas burgat iş. Bahas tagına dürüstlük tuğa. Biz birbirimizge de pişirak vakıp bu ebir kubrak nide min üzümde yaştır Allah'a şükür. Bu ebir kubrak kartlarda. Bana kişi kartaya başlagaç, kilen bulmaya başlagaç kişi gaybizliği başlıyor.
O big ağır nerse, o kartı kimge de kileşek. Şuna göre, mındı, eğer de yaş kişisi sürdeyse, bu uzun bir günaha, bu yaş kişiler giriş, şu sözlerini söylüyor, dünyanı kurmaya giriş. Ama, şirtiye sıra kabula, ezrekkine kulağın bir kabula, olu kişi bunu sürdeyteyken, bizden olarak kişi, onlar gayet nükleer yaramıyor. Yani prosta, jelepine koyar gerek, çünkü etesi kile, etilmiş kulağın sütleri vardı, işlemiş kulağın işleri vardı. Bir upkara uçanı ülkeden, bir de sakın ülkesinde. Bu sakınlığa gerekli olmasa, buna bargısızı mağlum, şunu bizde kavatlamaz, legende bir hatun kız tavuşu, Elfiyapa, bir ir tavuşu, İlham abi, hem kolganlar, biz barımız ekranımız kolganlarla. Şuna göre, hatta şu kişi de zamanında gereksiz olup kaldı. 70 yaşıyken Elfiyapa, bana kelgende kelmedi, bana özüm barıp aldım. Şundan sonra bizden bilen bir köp yıllar bir yaşladık. Bana sahnaga bir uzun ayttım çünkü men en bahatdaki şeydim. Men şey etmişim, men oturup bana benim bilen birge aşıy, bir bölmeye kireriz. Men bir körüge xiyalgan kişi, soňga bir 8-9 yıl bir yaşladık. Sonra olda, bana o birey bile, bir taparda öpkelemesiydi, elenjemesiydi. Söyler bitince yılışım. Şulay mı ne? Ana iş. Git anne. Bir kişinin sükmü itiraz etti. Bir kişiye şiltiye samı. Şiltiye samı işte. Yaramıydı çünkü onlardan şiltiye kirek bulgan bizge. Buna İlham abi de sürüye soğuk etken bulsa, buna bula yaramayı, buna bula kirek mi deyip. İlham abi de etken bulsa, Elfiyapa da etken bulsa belki sanat iki şirek bulgan olaydı. Onlar yaşlar gitmiş yaramayı. Biz azrakken aşağı bittik, Erenstan, ikinci yakka. Topik masaydı. Tamam bir yolda yapıp çıkarız, ilerlem çıkarız. Şunun için gerek işarışular. Başkasından Tatarsın arasında elimden ne kadar anda bara gerek. Mında gelsinler. 3-4 kasıt belki ol. Слуадзак иштигизни белән менә шул Туган тел каналының Казан филиалын ачу, менә шул әйберләрне күздә тотып эшләнгән нәрсә инде ул. Ике як сәнгать әһелләре очрашсын, аралашсын. Bir şarap etmeyeyim конечно. Нишләп? Bu Devlet gülemindeki. Ни өчен дәүләт күләмендә? Дәүләт күләмендә барлык каналлар. Туган тел kanalına harita turgan mesela değil Bu meselen. Bu bir zor mesele. Bu Bu siyasi, bu zor ayır. Bu Tuğan Tel kanalı bilmeyeyim yigitler. Слуадзак иш әле нокта куймагыз эшләгән башладык, ала бирсәң. Килешүләр төзелеп. Ансы инде сәясәт, ансы сәнгать түгел, ансы бездән тормый. Килешү төзеләшә. Şef bulsun elbette bulsun bizim Elfiyapa bilen İlham abiga şehir üzerinde heykel kirek deyip sanıyorsunuz. Benim en ortadan tema kağılasın. Çünkü yaların şiitke min bir uyan para koydum. Bana mümkün olsa kengeş yaşasım kile prezident bilen de babaya var piyasım kile şunu urun var. Alar ayrı bulmayın. Hatta zırhs bitmene. Elfiyapa İlham ayrı var ikisi bir. Bana mandi dostluk bir millette de yok. Bana İkisi ayrım kişi ömrü boyunca birisi yaratıp, ikisi de lider, birisi yaratıp, birisi günleşmiş, birisi hürmet edip, yaşam, bizi kaldırıp gittiler. Mındı da iki şahıs, zor şahıs, ikisinin de şunda dostlukları, bana bir hikayesiz bulmaydı. Bilmeyeyim, benim bir urunum, bir şap urun var. O urun... Kamat yaratır tiresinde. Rüstem Yok, söz vereyim. bana bir pahmetin özap koydu. Orman. Bir pam barğaza bile şaksıl oruna en zor bulagat var edip bizde bir güne Askat abi şunu neyin işlep koydular da şunda bir kişinin barğanı da yok, sokmağı da yok. Şunu sokmak yaşar için şu kişi var mene üzenikin tamağı tuysa kalgan halka bir atan çünkü benim yaşkanım buldu. Va'da ettim de Allah Teala dua ettim de. Ülmüşe kalsam başlıktan. Üzüm tuysam kalganı bir yerinde betken sözün. İş şu sözüne doğru kaldı ömür boyuna. Mesela Allah ona rahmet olsun. İyi bir şurayını kurup tirişağında kişiye ne koydu? Heykel koydu. Bu heykel bir kurasın kişideki kaygısı yok. Şu sokmak min ulağana mindi. Ben kişi gelir deyip yok. Ben de bu sokmak. Turistler gene anladı. Kisi de ona ben seyken kurmayı. Yani bir kişi bilip varıp kurugat iş. Mesela şunda Elfiyapa İlham Bayda bulsa şundi parak buları kriminal aslında. Minen başka
İki heykel birge bağış belki bizim de direkt başka oylar gelir. Direkt yine zihin özger şu urun in kalık yürüye urun bir gatış. Tizirek barasın, tizirek siyasetinde. Bilmem. Tege Siyaset özgergençe aldılar. siyaset Bizim şey ne bulgan şeylerge öyle. Onu şey bit şöyle şu da var sayın. Şu heykel işlep koyduk. Şunu matur edip şu boştura. Маңа айрым матбугат конференциясы багышлыйбыз Алла берсе. Ризван абыйга да сорауларыгызны бирегез, Башкортстандан алып килгән бит. Bu benim ideyam. Minanı tege min aytsalar, unda mı tege okşazlar deyip. Min izleye başlayayım. Hani yaran şu urnu şunda davay bir tilagi var iken başla deyip etseler, min rahatlanırıp bütün işimi taşla başlayayım. Kişiden tarabalar yaratan min. Üzüne sırağını karagında kişiye sırağı jingilerek. Ona göre siz bu dini meseleye kağılmazsınız çünkü işiniz var turunda var. Rizvan abi paylaşır mısın? Yalnız bu izleyene. yok indi diye erzak derse gerek ama bu bize gerek. Bu bizim gibi. Şöyle göre bu bunları buldurarsanız eğer bir değişiklik ayrı bir konferansiya bu zor siyaset. Ersem sin eleminin hal bilesin elesin minin akıldırak bu benim ideyam. İjat kişisine kagılışlı soruların var mı? Bizne. Rizvan abi. Sağda uyuzumunda indi mine kuştu. Hamam matbugatta ham internette salata yaratma internette elben gerek bilen radik bilen salata bilen haman çıktı kalkma karşı koyu niye kuzetide indi. Ağılma diyeyim mi son indi görünüşleri anlasız belki sizin çıktır dürüst yolda kirteci verirsiniz halatına. Ризван абый хабардарда түгелдер андан ул Инстаграмда утыра торган кеше түгел. Siz Instagram'da karışsınız mı? Yok, men андай нәрсә белән утыра торган кеше түгелмен. Бәхетле кеше. Халык алдында менә әле ул име килде концерттан, хәзер концертка китә. Халык алдында ул Инстаграмда утырган вакыты юк. Ул һаман халык алдында. Bunlar şekilde tanışkına beğenip analiz yaptırgan gibi kuran bir analizine şuşa görünüşke. Ol теге яшьләргә әйтәсем килә. Сара Закевич белән теге шутить нельзя дип әйтәсем килә инде. Алар күп, салаватлар күп, хәнияләр күп. Андый тормыш, язмышны үткәрергә кирәк, яшьләргә әйтәсем килә. Niçin Алар сахнага, яңа сахнага чыгып килгән яшьләр biz әйткән сүзләрне әзрәк тыңласалар, без старый волклар диләр инде безне. Күп еллар эшләнде сахнада, күп еллар яшьләрне чыгару өстендә эшләдек без. Менә шул айларга да бездә 4 ел эшләп киткән җегет. Хәзер инде үзе дә ул яшьтә булып килә, илене үтте. Хәдискәневләр, ул барса да безнең группадан чыккан җегетләребез, кызларыбыз, аларны санасаң иртәнгә чагы санап бетереп булмас иде. Һәрберсе үз орнында. Һәм әйтәсем килә, һәрбер заманның үз моңы була дип әйтәсем килә. Biz үскәндә дә абыйларга карап, теге абыйлар нинди музыкага бийләр, шуларны карап үскән кешеләр без. Яшьләребез, талантлы яшьләребез күп. Һәрберсенең үзенең урыны бар. Халык надан түгел, илектән иләп чыгара. Менә Ришатны гына әйтәсем килә. Ришат та укып бетергәннән соң Ришат дөресен әйтергә кирәк. Үз юлыңны баштады, Башкортстанга таба алмадың. Ну, вакыты шул булгандыр. Татарстанга килеп Ришат менә үз юлын тапты. Үз моңын сезгә ишеттерә башлады бит инде. Яратты, халык яратты. Ol mene uyuşturucuların başkara, emine kaybır yaşlar, alalar da popüler şimdi mesela Salavat abinin kımanda, Aydar abinin kımanda, kimninkindir. İlk Zühre Şerifulin'lerin jırların alalar da zaman çağı özgertip şunun bilen popülerlik kazanırlar. Sizin fikir mi aynı şekilde? Mene Rişat Rişat uyset tudurdu, uyzine jırın da Özünün yolu var, Rişat'nın aytasım kile. Ol indi tege Mene eğitim gafo, mene Elvin Grey deyip eyttiniz yeme kile
дип әйттеләр бит, шуша бит Миләүшә апа. Ая. Менә аның ялама ярсыма дигән җыры хәтта. Ул бит инде башка төрле җырлана. Аның җырында ул теге заманча. Менә мәсәлән шушы җырны сез аны чакыргансыз икән, димәк, аның шушындай җырның шушындай стильдә башкарылуы сезгә Ол ошый. жырында менің ең бірінші жырларымның бірісі. Шул жырым арқасында мен теге сахнаға да шығып кеткен кішімін. Мен енді теге өзімні ғұмыр бойы жыршы деп есептеп бермедік. Нәпсә белән, нәпсә жамағатым белән. Biz енді өзіміздің жырларымызны өзіміз башқарушы болып қана есептеп еремін өзімді. Енді жыршыларымыз бар, талантты жыршыларымыз бар. Аллаға шүкір, группада біздің әр бағытта профессионал жыршылар болдылар. Жырларымызны алар халыққа жеткіріп тұрдылар. Мен бик бақытлымын, мына яшьләребез жырларыбызны өзі теге яшьләрчә стильдә жырлай башлалар. Ул яңа сулыш кертәләр жырларыма. Бу елама ярсыма жырын иң беренче Фәдис Ганиев жырлый башлаган иде. Башкортстанда. Ойларда жырлап карады аны. Зөфәрне ишеткәнем булмады минем. Җырлар. Ne bit. Умре, әнә ишеткәндә. Әмрә Сазакеш, Аллаға шәкірлі бетін тоже 20 елдан артық жырлап бердің. Айя. Жырларыма яңа суғыш кәртүші жашыларыбыз ғамин бек рахмәтлімінге. Яңа идея. Татарстан гимнына әйләнде Салават абының жыры. Мен яратам син Татарстан. Һәр хәлдә рәсми гимн башка булса да безнең халык рәсми гимнны белми, Салават абының гимнын беләләр бөтенесе. Менә яңа шундый гимн булыр өчен нишләргә кирәк? Нинди сүзләр язырга, нинди көймәндә? Татарстан гимнеме? Әйе. Халыкка яңа гимн, яңа күтәрелеш бирер өчен. Менә шул гимн. Аллаға шөкірне Ризван Аллаға язды деп әйтергә була. Хәзер дә бар. Менә яңасы ничек тутырырга? Менә шуны җыр тусын дип булмый инде. Микрофонда Халык сайлап алар. Микрофонга басып. Яңгырда вакытында яуып, җилдә вакытында исәди. Шунысы сүзе, автор, кем башкара, һәм кем тыңлый. Монда бит 5 алты компания. Менә шу җырны язып шуңа катырыйм дип булмый. Шу шәхмәт җырлар дип җырлыйсың, шуны халык онытта карамый. Кай вакытта шу килә, шу шәхмәт җырлар дип җырлыйсың, нетмәсә шашта юк, шашта юк. Шуңа төшүп калган бу программадан. Халык бит аны күңеле уйлапмы, ул бит теге бар син яраткан, син яратмаган, аны бит үзенең теләп яраттырып булмый. Сүзләр бит менә Аллаға шөкер дигән сүз ул һәрберебез аны ифта белән әйтә, сез аны бирәк әйтәсез, Салават абый. Татар башкорт дуслыгы турында бер яңа җыр. Гимн буларлык. Монда язып булмайды, кандай инде. Менә композитор монда, башкаручы монда. Бу темага багышлап язсаң, ул килеп чыкмаячак. Аны халык үзе сорап алачак. Башкортстан татарлары дигән бер җырны җырладым. Аның өчен талашканым, аның өчен сугышканым. Дуслар душманга әйләнде, душман дуска әйләнде. Берсе кайда моторлык, шунда усаллык, әйтәм, ул бәхәс мәңгелек. Шуңа күрә ул җыр үзе туачак. Һәммәне халык сөйләп алачак. Мин бит инде менә бу җыр җырлагызлар, менә бу җыр безнең гимннан моторлык булырга тиеш дип җырламадым. Просто гади генә бер җыр без аның иң беренче стилен таңлатсаң аны күлүләрлек. Без аны стилне үзгәрттек, ритмны үзгәрттек, аны Илдус Низамов белән без аны шалды вакытта эшкәрттек. Ул үзенә үзе килеп чыкты. Шуны халык күтәреп алды. Шуңа күрә җырласыннар, килеп чыгачак берсеннән бар. Ризван Галимович, мен сездән шул Аллаға шөкер турында сүз агачтагын бер сорау бирәс килгән. Менә сезнең бит бик күп җырларыгыз, аларны Мансур хәзрәт Җәләлетдин дәгъват дип тә бер вакыт атаган иде. Сез менә ни сәбәпле шундый күп яздыгыз шул җырларны? Менә мәсәлән балаларга Фатиха да бар, ул Ходай исәнлек бир, аларында ул сезнең
Йөрәгегез кушканча шулай килеп чыктымы, махсус рәвештә эшләдегезме сез аларны? Ул һәрбер җырның историясы бар ул. Аның историясын сөйләй башласаң, җырларның историясыз җыр бул тумый. Менә әйтмәсен авыр сүз җыры турында әйтәсем килә, сабазлар ишаны ишеткәнем бар. Бек кызык. Bu jırını en birinci Baş Tatarsın'da jırada Alfred Yakşinbetov. En birinci işlep aytkanda onların Sahodin'e bir yaşlı Alfred. Şunda jır vardı. Bir jeylep bu jırını yarattım da ehemmiyeten. Alfred'le öğrendik. Eybetlep güne jırını işlep alırıq. Televizyonun asaf jırlı beta. Sen bir de bitti. Taşlı Alfred bitti. Sen jırlarlar orada. Bir güne oygam kubmuğu vakitte asaf onlar jırap kaldı bu jırını. Sen bir de şu bir jırı elem buldu diye etesin geldi. Yani okalım bir jırlasında jırlı, bir jırlamasında jırlı. Bana şu jır elem elekmişe kaldı. Çünkü asaf bir ciddiz bulup çıktı. Gerekmeyen vakitte. Gerekmeyen vakitte ekran, gerekmeyen vakitte bir ciddiz buldu asaf. Üstüne jır turup kaldı, ben jırlamadım. Рәхмәт. Менә безнең төркемнән күп кенә җырчылар чыкты дидегез. Имешеннән дә халык телендә бүгенге көндә җырчылар исемнәре авторлар исемнәренә караганда ешрак кабатлана дип әйтик. Һәм гомумән сәхнәгә чыкканда да әйтик, мәсәлән, Салават Фатыхдинов дип чыгаралар. Авторлар артта кала, алар популяр булмыйча кала дип әйтсәм дә дөрес булыр. Моңа ничек карыйсыз, килешәсезме? Мен теге Татарстанның телевиденияларын тоймтуы икән. Карап утырам. Анда да теге авторларны язмыйлар. Ne işini gömresin bitinde? Ничек екенін білмеймін. Ни өчен Салават? Язмыйлар авторларны. Хотя теге җырны башкасыннар, авторлар язылырга тиеш бит. Ул авторлар өчен не? Hukuklarını yapmamızı demek. Ayya. Yuristler gerek. Yok bana Rızvan Varını sodержать керек. bu anın öz politikası, anın için alar bilen soğuşup talaşıp etsen işlerine vakit kalmayacak. Bana kızım sen konsertte buldun mu? Koramağazdırın, sen konsert koran kişi yakışamagan. Sen köbrek yazasındır indi. Шулайдыр ие. İkramda benim jır çıkkanşı yazılgan, mesela yazmışıma. Yo, Салават ай, belki sizdədir o. Fotosu tura başta, en başta Rızvan'ın fotosu. Ondan sonra avtarı izlep taptık. Ondan sonra jırlaya başlayayım. Çünkü ben uğraşmayayım. Ben avtarsız jır yok. Şu hatırattım Rızvan'ı hal. Evet, sonra ki şu jırlar, hareketlerim jırlar, bir sözüm yok. Sıradım, arkadaşına. Çünkü avtarlar bilen soğuşup etsem, mesela Ravomu, şundan mesela isimlerden bir bitirmeyeyim. Konsert aldığından kelip oturarlar şu, baltinin kapışıklarını götürüp. Dürüst bir tüyül. Sahne, anı konsert şapı direkt gerek. Bu emirlerine. Mine şöyle işlesinler. Min tamir takdimim var, lakin ben işlemedim. Mine kadim gayettim, başağız filarmoniyadan. Mine kurup oturarız. Ne diyeyim otur, yaşlı ikram şöyle bir. Yazıp koy. Yazmış, falan faksiyonu, gibi sözleri, başkaları fonogrammaga degen. Yazıp koy, hatta beytelmezen. Şundan sonra şişler aşağı sırada. 90 yok deyip etmeyeyim, 70% düşüp kalar şundan sonra. Birisinde koyup şağa gerekmeyi. Çünkü onlar başka şey bilmeyler. Plus bile minusuna ayırmıyorlar. Alarda minus degene bir yok. Nesasın deyip sarığa martlar minus deysen. Ona göre, nişleptir, şu şeylerini başlaganı, halim toxtattı şu şeylerini. Bu bütün zakınga karşı kelmeyi, bu işi sartı için bir evet derse ne evet yazılan Rızvan Hakimov'un kişisi degen şunun kısmı idi yazılgan yazıp kişine ettirip jırlı ellakim mellakim fonogrammaga başkarla jır deyip koy. Nasıl kuresin halkının münasebeten. Bu bir telefon şey içken smak bitindi. Biz şunu bile turabız şunun fonogrammaga sikirgen bilemiz. Şuna oqarıp kılışabız, şuna kanaat bulup. Ne biz özümüz Allah yaşayız. Biz yaşlı kirektir indi kuresin. Oldanaga kunukken kalıp gitti bizge kuresin oldanmış bulmayı. İdeyalar var, hani bir birgine ekşi turmuş karşı almayı. Ne şuğuluna başlayacağız tuğan tel. Рәхмәт. Менә монда Сабазлар Башкортстан әйтәсем килә.
Көп авторлар үзләре җырлый алмыйлар бит инде. Аларны менә мин җырлыйм. Ярый үземә килгәндә инде үземнең җырларымны күбрәк теге башта үзем башкарам да, аннан ишетеп җырчылар ала бит инде. Сен башта ук әйттең. Ул үземнең җырымны үзем башкарып йөрим мин бәхетлемен. Күпләр бит үзләренең җырларын җырлай алмыйлар, халыкка ишеттерә алмыйлар. Менә аларның балалары күп нәрсә бит ул җыр. Хәтта авторларын язып или әйтеп җырларга кирәк дип уйлыйм. Икенче ягы бар. Үзең җырлый алмагач, җыр язып булмый бит инде ул. Ничек менә үзеңдә андай хис булмагач, син үзең шәп нитмәгәч, теге ничекләр, теге сымак теге барында аңлый, теге әйтәген алмый. Мин бу бер ашамым Ризван. Син шагасында үзе җырлыйсың. Сахнада. Юк, мин сиңа каршы түгел. Син әйтәсең бит. Менә мин җырлап күрсәтәм, мин җырны тыңласыннар дип. Син бит җырлап аңлата беләсең, синең шуңа күрә җырлап күрсәтәсең. Аны синең хисең бар. Аны бит хисең булмагач инде ничек җыр язып була ул? Димәк ул каянда урланган җырладыр инде ул. Мин шулай дип уйлыйм. Жәлләмәсәң андый кешеләрне ник жәллисең? Күпләрендә бар саналат. Рахмат. Жыр авторларына карата Ришат сезнең дә мөнәсәбәтне беләсез килгән иде. Авторлар белән төрле композитор белән төрле авторлар белән һәрхәлдә дә без менә гомумән мин бөтен хокукларны үзем алырга тырышам, чөнки тыңлач сандуга җырына килгәндә инде бу җырны минем җырлаудан тыйдылар, әлбәттә мин ул җырны инде күп җырладым, но бер мәсьәлә мисал итеп кенә әйтәсем килә. Тамашачылар бу җырны тыңлый алмый, мин түгел. Мин бу җырны көне-төне тыңлыйсым килсә тыңлый алам, җырлый алам. Әмма дә ләкин менә күп проблемалар аркасында менә шул җырның автор хокукларын алып, җырчыдан җырны җырлаудан тыю мин калса дөрес түгел. Һәм инде менә шулардан чыгып, мин һәрбер җырны үземә исключительный права белән һәр вакытта да эшлим. Башкача мөмкин түгел, чөнки эшлисең икән, син Ризван абыйга да аңлаттым менә шушы хәлне, ул минем хәлгә керде. Гомумән миндә җыр белән, мин җырга тотынганмын икән, ул җыр белән миндә проблема турыга төште. Кайчан җырлыйсы килә, ничек җырлыйсы килә. Һәм инде миндә бу җырлар правасы булгач, миннән берәсе сорый, бу җырны җырларга ярым, җырлагыз һәркем. Хәтта үзем эшләгән аранжировкаларны мин интернетка тыгып куям, халык җырны җырламаса, ул җырның бернинди мәгънәсе юк. Без аны халык өчен эшләйбез. Һәм инде әйтәсе килә фонограммага җырлауны тыйыну, аны чын мәгънәсендә безнең татар эстрадасы, безнең җырлар ниндидер мәгънәсен югалтып бара, тик рус эстрадасына, чит ил эстрадасына күчеп барабыз. Менә шуңа күзәтеп барам. Бар җырчылар кемнәрне әйтик инде, безнең Башкортстанлы коллегам Радик Юлягшин, аңа килешә ул. Бар җырчылар кемгә ул килешми, мәсәлән, мин андый Радик Юлягшин стилендә җырлый башласам, миңа андый аранжировкалар, андый стиль гомумән килешми. Һәм безнең артистлар, татар артистлары неужели шуны аңламыйлар микән? Шуңа күчеп баралар. Безнең халыкның меңләгән ел тарихы булган халык безгә кадәр җиткергәннәр шушы моңны, нинди татар моңы булырга тиеш, халык җырлары. Ничек җырланырга тиеш классик әсәрләр, ничек җырланырга тиеш классик әсәрләре турында әйтәсем килә, Рөстәм абый Яхиннарның әсәрләре инде әйтик, әйме. Илһам абыйның зур багажы безгә барып җиткән, ә бездән соң әйтик, без хәзер күчәбез Америка стиленә, безнең тарихыбызды югала, нәрсә эшлибез. Мин Азербайҗанда үземнең дустымның туенда булып кайттым. Һәм инде туй буена бер чит ил музыкасы, урыс эстрадасының бер җырын куймадылар. Үзенең милли көенә башыннан азана кадәр биелдер. Менә бу проблема бездә татар халкында. Һәм инде җырларга килгәндә композиторлар да шундыйрак җыр яза башладылар. Әйтик, ул современный җырлар диеп, ул бөтенләй биткән, мәгънәсез, көйсез, моңсыз, бер җансыз җыр. Безнең Үч нота. Үч нотадан
әйтәсем килә, менә шушыны югалтмасак иде, неужели шуны артистлар аңламый микән? Неужели халык шул 3 нотага риза булып яшәр бикән киләчәктә? Безнең киләчәгебез өчен шунда бурыч булдыра. Минем тамашачыларым бар, минем халык концертларга йөри, мин аңа шатланам. Һәм мин концертта төп максат иң беренче чиракта татар бию, үзебезнең милли көйебез, милли костюмнарыбыз, милли халык җырлары. Ярар, мин әйтмим, никадәр мин башкарам, аның турында сүз бармы? Әмма дә ләкин ул программада бар, ул төп максат. Татар, башкорт үзебезнең халыкка хас булган зур проблемалар. Һәм инде менә җырларга килгәндә, быелны Ризанова миңа сөю бар әле дигән бер җыр язды. Әйтәсем килә, ул аранжировкасын мин эшләттем, үзем эшләдем, һәм инде чак кына бию Америка стилендә булды. Һәм инде шушы җырны җырлагачтан үземне тагы да бер тәнкыйтьләп куйдым, шигем туды. Тамашачылар уйламас микән, мине шулай ук Америка стиленә күчеп, чит ил заман музыкасына күчте дип уйламасын дип азактан әйтеп куйдым. Безнең халыкның меңләгән ел тарихы бар, без аларга карарга тиеш түгел. Америка халкының үзенең тарихы юк. Сез аны аңларга тиешсез. Һәм безнең шундый зур багажлы халык икән, без аларга диктовать должны. Һәм безнең татар җырына без Америкаларны бейтәбез. Минемчә шул. Татарның шундыйдыр инде ул теге. Яраклашырга тырышу, ул канга сеңеп калгандыр инде. Коркаклык микән инде ул, мәгънәсезлек микән белмим. Әлбәттә мин кая вакытта әйтеп куям, конкурска киләләр бит инде. Шуны җырлар татарча инде. Ну мәдәм хәтерләр әйбәт икән. Менә мин үзем мәңге җырлый алмыйм. Анда бер дә юк. Стиль дә юк анда. Теге на полтона күтәреп тә куялар, теге бездә әйбер юк бит инде бездә. Үзләр шуны җырлап чыгалар, башымызга ашап, шаккатан. Теге җаны теге эрек бит пластинка буталып китә бит, кирегәйләр бит. Кирегәйләр башлайды. Шуны сымак, шуны җырлап чыгалар, башымызга ашап. Куян җырлыйлар аны. Что стиль без oldu сам диде. Менә монда Ришат бер мәсьәләне күтәрде тагын. Әйтте, Илһам абыйның багажы бар дип. Ләкин анда ул җырлар кемгәдер беркетелгән. Менә мин әйттеләр, ул җырлар беркетелгәч, яшьләр җырлый алмый. Кем җырлый? Без бу туры Шул храулар килеп штраф салалар. Шуңа күрә яшьләр шушы милли багажны җырламыйлар дип. Без бу туры сөйләштек синең белән иң беренче. Хәдерим микән Илһам абый озаткачта без бу туры сөйләштек синең белән. Илһам абыйның квартирасын, күлмәген, йортын, мебелен бүлештеләр. Ансы өчен сугыштылар, адам көлдердек, талаштык, бүтән җәмәгатьчелек шуңа кушылды. Фәлсәфәләшәсеннәр. Улар бик кирәкми, Илһам абыйга кирәкми, үзгә кирәкми. Ләкин Илһам абыйның җырлаган җырларын ул беркемгә беркетергә тиеш түгел. Ул дәүләт тарафыннан ул халыкка бүләк булырга тиеш. Кем тели шулай булса була. Ул бүләк булырга тиеш. Менә бу турда әйдәгез бер шәһәргә да хат языйк җәмәгатьчелек исеменнән. Илһам абыйның җырлары булырга тиеш. Свободным полете. Кем тели шу җырласыннар гына. Бүтән мул, бүтән байлык, бүтән багаж шунда. Кемдер шуны инде белмим инде. Баласының, кызының, сеңлесенең бер киявенә видимо язып куйганнардыр инде. Бу әйберне бер вакыт булды, бер тема. Исемен әйтмим инде ул кешеләрдә исән. Иштиңгә сатып алган Илһам җырларын. Мин моны ишеттемдә бардым теге кешене чакыртып китердем. Илһам администрация инде ул бер безнең милләт кешесе түгел. Ярады кысылма димән әйтә, үзем беләм инде. Илһам әйтәм, юк, син белмисең. Әйтәм, син аны это не принадлежит, синең тавышың. Әйтәм, бу халыкныкы. Кирегә шуны гафу үтендереп, әйтәм, исемдә әйтәсем, Лапшин дигән бер кеше бар. Әлдә бар инде ул. Шулсын сатып алган нәрсә икән әйтмим. Чыгас дип кайсыберләрегез. Шуны барып, кирегә сызыртып, шәһәргә башлады ул вакытта теге законнар инде. Шулай дип аккалдырттырдым Илһам җырларын. Хәзер миндә шуны ташлаган бу мәсьәләне. Менә бу турыда Илһам абыйның җырлары, Әлфия апа җырларына инде Зөлфия бар. Анда Зөлфия бар. Анда Зөлфия белән сөйләшергә кирәк. Ну, Әлфия апаның хат Зөлфиясы бар. Илһам абыйның бит Зөлфиясы юк. Шуңа күрә Килгәндә Казанда мин бик сирәк булган кеше, 5 елга бер генә буламдыр. Закиш әйтмешли,
қорқалар мекен деп қорықмышы келіп мына юбилей кешемні өткересім келе 5 ноябрьда. Һәм мені білген тамашашыларым ижадымны яқын етіп келселер, мен бик шат болып Қазаннан қайтып кетер едім. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт барыгызга да. Зур рәхмәт.